Яшел Үзән газетасына язылу дәвам итә. Һәм дә бүген без Әйшә мәктәбенә килеп, бүген монда укытучыларны һәм теләгән кешеләрне Яшел Үзән газетасына яздырабыз. Сез дә кушылыгыз, җәмәгать, язылыгыз, бергә булыйк. Әйшә мәктәбенең бөтен укытучылары чибәрләр, гүзәлләр. Аларның дәресендә утыруы үзе бер ләззәттер. Буш сүзләрдән арылган, без бит үзгә тамырдан, көчле рухлы булу каннарга салынган. Гөлнур Раисовна, сез бүген мәктәбегез белән бергә шул Яшел Үзән газетабызга язылдыгыз. Ни өчен языласыз? Безнең районыбызда бердәнбер татар телендә чыга торган газетага без мәктәбебез белән язылдык. Һәм ундүртенче октябрьгә кадәр ташламалы бәяләр белән язылып була. Ашыгыгыз, язылыгыз. Бу бердәнбер газетада без татарларыбызның яшәешен, безнең районда татар теле ничек яши, шул хакта даими белеп киләбез. Языгыз газетабызга. Уйлан син кеше.